Ниңеде микен ак сескени кадамайса хинин тушиңе акыл өткен ошо сеске кебек хинкирең һәр күн түшүмө акыл өткен ошо сеске кебек хинкирең һәр күн түшүмө Ниңеде микен майтаңыда Хандуғастың надлы моңдарын Хыклап тынган ошо моң шикелле Өдүлдүлөр иңе юлдарым Хыклап тынган ошо моң шикелле Өдүлдүлөр иңе юлдарым Микен ағиделеге Айнурдары тарткан күперде Тулқындарға сунган күперхема Мин юғалттым ярты ғүмерде Тулқындарға сунган күперхема Мин юғалттым ярты ғүмерде Ниңеде микен йөрәктәге Һөйүгелдәренең тамырын Бушка гына хәзер өмет итәм Тамырһыз гөл сәскә атырын Бушка гына хәзер өмет итәм Тамырһыз гөл сәскә атырын Бушка гына хәзер өмет итәм Тамырһыз гөл сәскә атырын Бушка гына хәзер өмет итәм Тамырһыз гөл сәскә атырын